Әссәләму алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр, сез Татарстан Яңа Гасыр каналын карыйсыз. Эфирда татарлар тапшыруы, студияда Илдар Кыямов. Студиябезнең бүгенге мөхтәрәм кунагы мөгаллимә һәм публицист Гөлфия Мөхәммәд Гәрәева. Гөлфия Вагыз кызы Мөхәммәд Гәрәева 1954 елда Мөслим районы Наратасты авылында туган. 1971 елда Мәлләтамак урта мәктәбен тәмамлый. Казан дәүләт университетының татар теле һәм әдәбияты бүлегендә читтән торып белем ала. 1973 елдан 2009 елга кадәр Түбән Табын урта мәктәбендә татар теле һәм әдәбияты укыта. Мөслим районында нәшр ителүче газетаның һәм Мөслим радиосының актив хәбәрчесе. Тел дигән дәрья бар тапшыруын алып баручы. Соңгы елларда Тәртип FM радиосында Тел күрке сүз дигән Тукай укулары һәм башка тапшырулар циклларын алып бара. Тыңгысыз һәм эзләнүчән педагог, ялканлы үткен телле публицист. Россия Федерациясының мактаулы мәгариф хезмәткәре, Россия президенты гранты иясе, Каюм Насыйри премиясе лауреаты. Гөлфия ханым, хәерле көн исәмсез. Хәерле көн исәмсез. Менә иң беренче сезнең туган яклардан башлап китик әле. Мөслим ул инде җырларда җырланган бер төбәк һәм бүгенге көндә бик тә матур район дип уйлыйбыз. Татар районы дип әйтсәк тә ярый торганда шулай бит. Бу чыннан да шулай. Соңгы елларда Мөслимебез бик нык матурланды безнең. Бик күп кунаклар киләләр һәм Мөслимне Европаның кичкенә шәһәрләренә охшатып китәләр алар, бик күңелләре булып. Әле менә күптән түгел генә Мөслимдә 17-18 сентябрь көннәрендә татар әдәбияты сәнгате көннәре булды. Язучыларыбыз килде, алар 5нче тапкыр киләләр инде. Һәм чынлап алар килгән саен Мөслим яңара, Мөслим үсә, Мөслим матурлана дип әйтәләр. Һәм алар шундый нәтиҗә ясап киттеләр. Мөслим чынлап та татарның җанын саклый торган, рухын, гореф гадәтләрен һәм татар телен саклый торган район дип бәя биреп киттеләр алар. Чынлап та безнең Мөслим районы да 92% татарлар яши, Актанышта 97% дип әйтәләр инде. Һәм татар телен чынлап та бездә әйбәт саклана дип әйтәм. Мәктәпләрдә әле бүгенге көндә татар теле укытыла, әйбәт укытыла, гимназияларда, менә Мөслимнең 2нче урта мәктәбендә инде. Гомумән башлангыч классларда гел татарча укытуга гына күчәләр. Әле бүгенге көндә бездә татар теленә карата мөнәсәбәт мин яхшы дип уйлыйм. Һәм Мөслимнең матурлыгы инде аның безнең яшь хакимият җитәкчебезлә бәйле, яшь кеше ул, бөтен җирдә яңалыкны күреп йөри. Мөслимебезнең матурлау һәм аны тагын да халык арасына кертүдә бик зур эшли. Мин моны теге ялагайланып, аңа ярарга тырышып әйтмим. Менә аны башкалар да күреп алалар. Һәм безнең киләсе елда 2020 елда Мөслимдә Россия күләмендә үткәреләчәк зур сабан туй билгеләнгән. Без менә хәзер шушы сабан туйга әзерләнәбез. Иншалла барыбызда да катнашырга насыйп булсын. Гөлфия ханым, менә сез радиога тапшыруларга әзерләнгән вакытта нинди материаллар кулланасыз? Ул үзегезнең әлбәттә инде бай педагогик тәҗрибәдән чыгып эшләнелә торгандыр. Менә өстәлдә китапларда күрәм. Шулардан да файдаланасызмы? Мин инде үземнең тәҗрибәмнән иң беренче итеп файдаланам. Аннан соң бик күп минем үземнең дә китапханәмдә китаплар, тел гыйлеменә багышланган. Мин элегелектән тарих белән бик кызыксындым, тарихи китапларым һәм тормыш тәҗрибә. Мин бит инде сәндә 38 ел буе мәктәптә балалар укыттым. Һәм шул кадәр инде ул минем күңелемдә бик күп сораулар җыелды, бик күп проблемалар тупланды. Татар теле укытучысына аңарга гомергә авыр булды. Күрсәтмә материаллар булмады, ярдәмлекләр бик аз булды инде. Укыткан дәврдә уйлыйдыр, нигә татар теленә шушындый караш микән, һәм нигә күрсәтмә сабапларын чыгармыйлар микән, нигә менә шундый әйберләр юк микән. Безнең бит инде булды берничә таблица язучыларның портретлары һәм фонохрестоматия. Фонохрестоматия булса, син инде бай булып исәпләндең. Әле аны уйнатырга бит проигрыватель кирәк. Ул проигрыватель лаборантта була.
Сиңа керек шақта ул я уатык була, я лаборант өйдә булмай. Лаборант дачага киткән. Лаборант коялар китте. Менә шулай иттереп, дип йөридерем. Нигә магнитофон ниләреннән язмалар чыгармыйлар микән? Нигә шундый ярдәмлекләр чыгармыйлар микән? Мин лаеклы ялга чыксам, менә шушылар өлкәсендә эз булса да яшь укытучыларга, эшли башлаган укытучыларга, күрсәтмә ярдәмлекләргә интеккән укытучыларга бер файдам булыр иде. Мин эшлим әле бuna дидем. Һәм менә лаеклы ялгаш мин чыккач инде мин уку елымны гына бетердем дә эшләмәдем. Мәктәптән киттем һәм бош аягым белән шушы үземнең хыялда йөрткән хыялларымны тормышка ашыру юлына керештем. Китапларга бик күп мөрәҗәгать итәм, интернеттан да бик әйбәт файдаланам, инде анда эшли беләм мин. Тамашачылар да әлбәттә әйтәдер инде, әйдәгез, менә бу теманы дип тәкъдим итәләр. Әйтәләр, андый тәкъдимнәр дә бар. Менә Мөслим радиосында эшләгән вакытта миңа инде тартып диярлек кертте Ләйлә Ялалова белән Мөдәмит Әхмәтҗанов. Ул вакытта ул Мөслим матбугат үзәгенең генераль директоры иде, вафат инде ул, инде сүзем аңа дуга булсын. Менә шушындый темалар кирәк. Әйдәгез әле, сез моның буенча сезнең тәҗрибәгез бар дип, менә шулай дип алып кирип киттеләр. Аннан соң радиода тапшырулар алып бара башлагач, менә шушы турыда сөйләгез әле, менә шушы турыда сөйләгез әле. Мин инде аларның заказларын бик теләп кабул иттем. Үзеннән үзе кирип киттем, мин аннан хәзер чыгармын кебек тә түгел. Гөлфия ханым, менә татар телен саклауның бүгенге җәмгыятьтә сез күргән, сез аңлаган механизмы ул нинди? Андай юллар бармы? Минем үземнең бүтәннәрнең фикере ничектер? Мин үзем татар телен саклауда төп ике көчне саныйм. Берсе шуның милли мәгариф, икенчесе авыл. Авыл. Менә телне авыл саклый. Әдәбият, сәнгать, театр, аның әйтәләр инде, менә театр булмаса, театр саклый телне, кайберсе әйтә дин саклый телне ди. Бит булар барсы да авыл белән бәйле. Әлбәттә. Моңа кадәр әдәбият, сәнгать эшлеклеләрен авыл бирде. Художникларны, рәссамнарны авыл бирде. Традицион исламны саклады авыл. Минем бу традицион ислам дигән сүземә ачылмасыннар инде, хакта шулай. Менә гел динсез заманнарда да дин биткән, дингә каршы көрәш барган вакытларда да авыл диннән йөз чиермәде бит. Әлбәттә. Кашып-пысып булса да укыды. Кашып-пысып булса да балаларга әппәрен әйтергә өйрәтте. Бисмилла белән эшеңне башла диде. Исем куштырдылар балага, никахын барыбер укыттылар. Вафат булган кешеләрне үзләренең ибалары белән узаттылар барсында. Мәсәлән, Ураза бәйрәмнәре, Корбан бәйрәмнәрен вакытында әбиләр әйтә торган иде, тоба исе булса да чыгарыгыз бүген шушындый бәйрәм дип. Менә шушындый авыл саклады динне дә. Авыл фәкать авыл, мин үзем шулай дип уйлыйм. Шуңа күрә авылларны бетермәскә кирәк иде. Авыл булганда телдә була, әдәбият, сәнгатьтә була. Чөнки милләттә яши. Һәм милли мәгариф, менә бу татарча укыту, милли тәрбия бирү, ул татар теле өчен генә түгел. Башка милләтләргә дә хас бу. Шуашлар өчен дә шушы ук әйбер, руслар өчен дә, русларның авыллары бетеп бара менә хәзер. Мин аларның киләчәктә культурасына нәрсә янар микән дим. Бетеп бара бит рус авыллары. Телендә софт татар, софт рус телен ничек сакларлар. Марилар да шушылай ук. Бүтән милләтне дә саклый авыл һәм милли мәгариф. Телне. Менә күреп торам. Мин үзем шушылай дип уйлыйм. Шуннан да Гөлфия ханым, сезнең белән килешәм. Менә күп кенә публицистик чыгышларыгыз белән таныштым, матбугатта язылганнары белән бик кайнар публицистика, бик кыю фикерләр әйтәсез, тәвәккәл фикерләр. Менә аларга сез ничек килдегез публицистикага? Күп укытучыларны беләбез бит инде, үз эшен башкара да, шуның белән тыныч кына ята. Бу менә шул мәсьәләләргә битараф кала алмауданмы, әллә әйтергә кирәк моны дип уйлаудан? Битарафта кала алмадым инде. Ничек битараф каласың инде? Битарафлык бит инде ул бик начар сыйфат. Мин үзем гомергә битараф булмадым. Әйтергә кирәк. Ул әйтәләр бит инде, син янмасаң, мин янмасам, кем яна? Мин әйтмәсәм, син әйтмәсәң, кем әйтә? Менә мин үзем инде элек-электән бик күп укыдым. Безнең әтидә бик нык китап укырга ярата иде, безнең өйдә китапханә бар иде. Менә бу китапны күп укуда кешедә фикерләрне уята, аңны ача, дөньяга икенче төрле итеп карарга өйрәтә. Менә мин китаплар укып, бик күп газета, журналлар алдыра идем мин электә. Менә шушларны укый, чагыштыра, тормышны күзәтә. Миндә фикерләр уянгандыр дим. Һәм мин аларны үз ичимдә генә калдыра алмыйм. Мин аларны менә Татарстан яшьләре белән язышам, мин аларның әле моңа кадәр актив
хәбәрчесе булып тордым. Минем күп публицистик язмаларым Татарстан яшьләр газетасында басыла. Мин битараф кала алмыйм андый әйбергә. Мәшиннән дә шулай. Менә мин әле яңа гына әңгәмәгә әзерләнгәндә генә танышып чыктым бер мәкаләгез, язмагыз белән. Бер вакыт кына дип атала. Бу яшь талантларны, балаларның балалыгын алу дип әйтимме соң инде. Менә чыннан да бик күп талантлы балалар шушы йолдызлык парлак сәгатьне күтәрә алмыйча юкка чыга. Юкка чыкканнар. Менә әти-әниләргә шул җәһәттә нинди киңәшләр бирер идегез? Шунлап та хәзер инде телевизорны ачсаң да, кайда гына карасаң да, конкурслар, ул балаларны нишләтеп кенә бетерә торганнардыр. Бөтенсең дә артист буласы киләме инде шунда сәхнәгә. Бу бит балалар өчен бик зур стресс. Әлеге урынын ала алмаган очракта да бала кешесе бит ул бик хисчән бит ул. Алар аны бик авыр күтәрәләр. Ярар барсын, бер тапкыр берәр нигә генә, бер юнәлештә генә алып бар инде. Алып барасын килсә. Һәм баланы әзерләргә дә кирәк. Бүген син җиңелергә мөмкин. Менә син шуны уйла башта. Һәр вакытта да җиңү килми кешегә. Җиңелүне дә күтәрә белергә кирәк дип әйтергә кирәк. Безнең балалар җиңелүне күтәрә белмиләр, күбесе. Менә аны язалар бит инде конкурслар вакытында елап бетәләр балалар, истерикага биреләләр. Мин теге кирәк ул сәләт, ул әгәр дә сәләт бар икән кешедә, талант бар икән, Худайдан бирелгән әйбер бит инде ул барыбер бер килеп чыга. Калкып чыга. Син булмаган әйберне балаңы интектереп йөртмәyin син аны. Һәм йөрткән чиракта да аны әзерли бел. Җиңелә дә бел. Менә бу язмада мин шул совет чоры балалары турында беренче турында әйттем. Сергей Парамонов турында. Бу бала бит инде атаклы Попов дигән кешенең хорында җырлаган бала бит инде. Пионер җырчысы. СССРның Робертино Лоретти дип йөрттеләр. Бу бала җиңелүне күтәрә алмый. Менә 12 яшеннән аның тавыш үзгәрә, 13 яшеннән. Мутация башлана. Ул үзенең язмышы фаҗигале тәмамлана. Бар андыйлар бик күп. Бик күп андый балалар. Менә җиңәргә һәм җиңелергә өйрәтергә кирәк. Һәм баланы мәҗбүри үзе теләмәсә дә теләсәнчә конкурслар йөртү ягында түгел мин үзем. Шуннан да менә без үскәндә хезмәт тәрбиясе алдык. Без әйбер ясарга, мәсәлән, шул ипи калаклары ясарга, башкасын эшләргә, авыл эшен эшләргә өйрәнгән идек. Без дә үкенмибез әле. Аллага шөкер. Шулай, менә хәзер тагын шунысы белән килешмим. Мәктәпләрдә хезмәт тәрбиясенә игътибар кимәтә. Бөтен кеше агышка гына омтыла. Син дә мулла, мин дә мулла, атка пишән кем сала. Әгәр дә шулай барса. Хәтта әти-әниләрнең кайберләре мәктәптә әзгенә менә авыл мәктәбендә, шәһәр мәктәбендә юктыр инде. Бакчада эшләтәләр бит инде җир казытканга да ачуланалар укытучыларны. Нигә минем балама көрәк тоттырып җир казыттың? Авыл җирендә бит бу. Менә мин аны өйдә дә эшләтмим бит. Менә хәзер каян килә шундый сөймәс егетләр, кызлар. Картайга эшне эшли ул. Аңа мөнәсәбәт. Мин укытучылар да зорлана да әйтәм дә, ярар мин әйтәм. Сез әйтегез балаларга, әти-әниләргә дә аңлатыгыз. Ләкин бит моның бумеранг булып бу үзенә кайта. Мәктәптә алар 10 ел укыйда чыгып китә. Синең картлыгыңа бит бу бумеранг булып килеп кайта. Эш сөймәгән, хезмәт сөймәгән баладан кем чыгар? Картайгач ул сине карый алырмы, юкмы? Балаларын бүтән эшкә әзерләргә кирәк дип уйлыйм. Хезмәт дәресләре, хезмәт тәрбиясе алгы планда булырга тиеш. Менә безнең Тукайыбыз бар бит. Тукайның балалары өчен язган шигырьләре. Менә минем Тукай укуларында мин аңа 2 тема багышладым. Аның бит бүтән шигырьләре иң беренче хезмәт тәрбиясе, әхлак тәрбиясе. Менә ул шуны куя. Сәламәтлек тә менә шу хезмәт тәрбиясе белән килә бит. Әлбәттә. Менә Тукайыбызның шигырьләрен күбрәк укысыннар, әти-әниләр тезрәк, аны укымаслар инде белмим. Тукай шушы фикерне әйтә. Иң беренче планда хезмәт тәрбиясе, әхлак тәрбиясе ди. Эш биткәч кенә уйнарга ярый. Эш биткәч кенә уйнарга ярый. Чыннан да андай әйберләр бик кызыклы. Гөлфия ханым, менә сез бүгенге көндәге эстрадага җырчыларыбызга карата да үзегезнең фикерләрегезне белдерәсез. Менә сыйфатсыз әсәрләрне сәхнәдән сүзеп чыгаруның ниндидер механизмы була аламы, бармы? Ничек була ала? Минем белүемчә, элекләрдә газеталарда да язалар инде, сөйлиләр иде. Элек
шундый советлар булган, худ совет түгел, нинди совет сәнгать советы. Сәнгать советлары булган, Алар һәрбер җырны, һәрбер шигырьне, һәрбер программаны энә күзеннән үткәреп кенә сәхнәгә чыгарганнар халыкка. Менә шундый худ советлар кирәктер дип уйлыйм. Халыкка ярашлы, халыкның җавыгына туры килә торган. Без бит менә мондый җырлар белән халыкның җавыгында битердик хәзер. Кызганычка каршы шулай. Кызганычка каршы халыкның җавыгы түбәнәйде хәзер. Мәсәлән, теге халык җырларын, анда элекке композиторларыбызның шундый патриотик рухтагы, һәм патриотик рухтагы түгел, бүтән төрле җырлар да бар иде бит. Рөстәм Яхиннарның анда ул заманнарда. Ул җырларны хәзер тыңларга теләүче дә юк бит инде. Алар нинди зур тәрбияви әһәмияткә ия җырлар иде. Менә шуның өчен худ советлар кирәктер дип белмим, хәзер аның белән генә җиңеп булыр микән инде. Менә безгә якын тема, ул да булса тел темасына килсәк, Гөлфия ханым, ниндирәк темалар күтәрәсез менә бу тел күрке сүз тапшыруларында? Һәм бик тә авырткан бер җир, минем уйлавымча, ул калька белән фикерләү. Рус теленнән турыдан-туры тәрҗемә итү. Бөтен газеталарда күзәтелә. Тел күрке сүз китабымда бер бүлек шуңа багышланган. Мин инде теге тел турында доклад кына юк бар сүз генә сөйләп утырмыйм, үземне борчыган әйберләр турында сөйлим. Инде дөрес сөйләм. Авазларны дөрес әйтеп сөйләшү, җөмләләрне дөрес итеп төзеп сөйләшү. Менә авыл халкы гына дип әйтәбез инде бер караганда. Авыл халкы, менә мин һәр вакытта да үрнәк итеп алдым. Олы апа агайларның сөйләгәннәрен. Аларның сөйләмнәре менә шул кадәр үткен татарча дөрес, синең бер 10 җөмлә белән әйтеп бирә торган сүзеңне алар бер җөмлә белән, бер сүз белән дә әйтеп бирәләр. Менә мин аларны үрнәк итеп алдым, менә үземнең язмаларымда да шушыларны күрсәтәм. Мин үрнәк итеп алам менә авылдагы абый апаларның сөйләмнәрен. Менә шып-шын дөрес сөйләм аларда. Бу калькалар, чынлап та алар шул кадәр күбәеп китте инде, хәтта менә белмим инде, кайчакта радиоларны сүндереп та куясы килә, радиода да, газеталарда да шул ук менә калькалар бит инде ул шул ук калып, шул динне турыдан-туры гына тәрҗемә итү. Белмим инде, менә хәзер тиз генә мисал китергә башыма да килеп җитми. Мәскәү астында дип язалар бит инде, Мәскәү астында сугышлар. Шикәр артыннан кибеткә китте. Шикәр артыннан кибеткә китте. Андый җөмләләр бик күп. Аны бит татарча әйтеп була. Бердә безнең мәсәлән күрше апалар шикәр артыннан кибеткә барды мәл димиләр, кибеткә шикәргә барып кайтты мәл диләр. Мәсәлән, хәзер журналларда да фәлән йолдыздан рецепт, я булмаса кабак пешерә торган рецепт, фәлән йолдыздан, фәләннән. Менә аны бит инде бүтәнчә формалары бардыр. Ул кычкырып тора торган калька икәнлеге сизелә. Инде дә килеп менә Гөлфия ханым дәүләт тәрбияне соңгы вакытта үз өстеннән ташлады, үзеннән төшерде диләр. Кайбер зыялыларыбыз. Менә моның белән килешә аласызмы? Мәктәптә тәрбияләнмимени хәзер? Моның белән өлешчә килешергә дә була. Дәүләтнең аның хәзер biz яшәгән чорда дия, мәсәлән, без үскән, без эшләгән вакыттагы дәүләт белән чагыштыра алмыйм хәзер. Ул вакытта бөтенләй икенче иде. Барыбер да ни генә сөйләсәләр дә ул вакытта халык телендә, кеше турында уйлау бар иде әле. Хәзер моннан читләшкән кебек, мәктәпкә ташладылар инде бөтен тәрбияне хәзер. Әтиәниләрдә элек бик алай түгел бит әле ул. Авыл җирендә дә хәтта шулай мәктәпкә ташладылар. Мәктәпкә ташлау бер хәл әле ул. Хәзер минем уйлавымча хәзерге заман балаларыннан без инвалидлар ясабыз кебек тоела миңа. Хәзерге укучылардан. Аларга шул кадәр күп менә уйлап тормыйча, тикшереп тормыйча программалар төзиләр, дәреслекләр төзиләр. Ул ЕГЭ системасына киләдер дип. ЕГЭ системасына да бәйледер инде. Ул ЕГЭ системасы бөтенләй кирәк әйбер түгел дип уйлыйм мин. Ул Американың шул акылга зәгыйфь балалары өчен уйлаган. Шулар өчен уйлап чыгарылган әйбер булган. Хәзер шуңа күрә дә менә шушы ЕГЭ белән шушлай итеп барган балалар бердәм дәүләт имтиханы дип инде без аны татарча әйтәбез. Телсез булып чыгалар хәзер. Сөйләшә белмәйләр алар. Фикерләү юк. Фикерләү юк бөтенләй.
Шуңа күрә менә үзебезнең димен инде элекке совет системасындагы укыту синеген кайтарырга идем, элекке мәгариф системасындагы. Шуннан да без тере жанлы педагогка имтихан тапшыра идек. Әле бит менә яшибез. Укытучы әле ул вакытта мәсәлән зур теге күп күргәзмә материаллар юк идем инде. Хәзерге заманча техникалар булмаса да, акбур белән, хәзер әйтәләр инде, хәзер андый заман түгел. Қолға указка тотып, акбур тотып, китап белән дә нинди тирән белем бирделәр безгә укытучыларыбыз. Кемнәр генә чыкмады? Совет системасын, Советлар Союзындагы мәгариф системасын бит үзләренә үрнәк итеп алдылар европалылар. Үрнәк итеп, японнар үзләренә үрнәк итеп алдылар. Шуның буенча эшлибез дип әйтәләр. Ни өчен сез бу системадан баш тарттыгыз диләр. Менә дәүләт тиешенчә уйлап бетерми торгандыр. Кемнәрдер анда үзләренең фикерләрен үткәрергә тырышалардыр, кемнәргәдер анда күренергә кирәктер, диссертациялар яклыйлардыр, шушларны мәктәпкә тагарга тырышалардыр, инде белмим. Мин мәсәлән хәзерге вакыттагы дәүләтнең теге укыту системасына тәрбиягә кагылышлы мәгълүматлары белән килешеп, сәясәте белән килешеп. Пионер бетте, балалар оешмалары юк, комсомол бетте, заманына күрә алар да бик нык тәрбия бирделәр бит. Октябратлар юк. Бер нинди оешмада юк бит, яшьләрне, балаларны үзләренә туплый торган идеология юк. Идеология юк. Идеология юк. Аннан тагын менә шундый бер фикер ишетергә туры килә. Психологлар әйтә инде бигрәк тә, Россия ул һәвәскәрләр иле диләр. Россия страна не профессионал, чөнки кеше укып чыккан юнәлеше буенча эшләми, ул мәҗбүр була, гаиләсен карарга кирәк, икенче төрле һөнәр сайлый. Менә сез бу мәсьәләдә ничегрәк уйлыйсыз? Әйе, менә элек бит без укыган чорларда Авыл хуҗалыгы институтын бетерде, шунда распределение, бүленеш диләр инде. Мәҗбүр иттеләр, эшләде. Шап китсә ул анда һаман эшләде. Врачлар шулай эшләде. Кайларга гына китеп эшләмәделәр инде. Һәр кеше диярлек үзенең профессиясе буенча эшләде ул вакытларда дип беләм мин. Бәлки 80% эшләгәндер бит. Хәзер 20% да эшләми үзенең профессиясе буенча. Инде заман шулай таләп итә, аларга күбрәк хәзерге нәйләргә күбрәк акчалы эш кирәк. Акчалы эшне карый инде, заман шулай таләп итә торгандыр инде. Аннан соң мин тагын шуны уйлыйм, теге 90-нчы елларда китте бит инде ул. Бүтән кеше мәктәпне бетереп чыга барса да институтка китәләр. Институтка бара, классы белән институтка барып керә. Белем белә кергәне мин аны бик сирәктер ди. Мәсәлән, без укыган елларда бер класстан 20 укучы арасыннан 2 яки 3 кеше керә иде институтка. Һәр класс белән керә. Аның белгәне дә керә, белмәгәне дә керә. Кайберсе инде әти-әнисенең ярдәме белән керде. Булар институтта белмим инде, теге көч хәл белән дә укып чыкканнардыр. Һәм алар андый кешеләрне мин шушы юнәлеш, шушы профессиясе буенча эшли алалар дип әйтеп уйлыйм. Шуңа күрә алар үзләрен булдыра алмаганнарын сизеп, башка юнәлеш сайлый торганнардыр бәлки. Димәк, профориентацияны мәктәптән үк башларга кирәк. Башларга кирәк. Менә бездә бит ул профориентация 1-нче класстан башлана иде укыган вакытта. Безнең чорны искә төшерәм инде мин. Ә бит профориентация хәзер юк. Әти-әни кайда кертәсе килә баланы, баланың теләгенә дә карамыйлар хәзер. Әти-әнинең кайда укытасы килә баласын, бала шунда бара күбесе. Үз теләге белән барганнары бик сирәктер. Дөрес, хәзер егыны да теге мактап телгә алалар. Менә ега биргән балалар да әле 100 бал топлап, анда Россиянең төрле мәктәпләрендә, уку йортларына керәләр дип. Алар бармак белән генә санарлык инде. Гөлфия ханым, менә безнең әңгәмәбезне төгәлләп дип әйтим инде, әхлак тәрбиясе бу иң дә мөһим төп әйбер бит инде. Менә бу мәсьәләдә ничек ярдәм итә алабыз без балаларыбызга? Нәрсәдән башларга, ничек дәвам итәргә соң тәрбияне? Нәрсәгә таянырга? Һаман Тукайдан әйтәм бит инде, бәләкәйдән, балачактан, бала туганнан ук баланы тәрбияләргә кирәк. Әхлак тәрбиясе, әдәп әхлакка шәхси үрнәктә кирәк. Шәхси үрнәктә тәрбияләргә кирәк. Әгәр дә ата-ана үзе дә андый тәрбия алмаган икән, ул аны берничек тә тәрбияли алмый. Мәсәлән, менә һаман шул кайтып кала бит инде. Баласына мунчала тотарга да ярамагач. Бу бит инде менә әхлаклылык түгел бит инде. Бу хезмәткә җирәнеп карый бу бер бала. Хезмәттән 100 җигән кеше ул әхлаклы кеше түгел инде, аннан җүнле кеше чыга дип уйламыйм. Савыт сабасын җуарга җирәнгән бала, иренгән бала.
Ул бүтәннәр хезмәтенә дә менә шулай өстән генә карый торган була бит инде, түбәнсетеп карый торган була. Менә эш белән әхлак барыбер бәләкәйдән менә шәхси үрнәк белән бирелергә тиеш. Аны бер нинди теге дәүләт күләмендәге законнар белән генә биреп булмый дип уйлыйм мин. Әти әнинең төп үзенең шәхси үрнәге. Элек бит менә авылларда безне балаларны әби бабайлар тәрбияләде. Хәзер әби бабайлар белән дә яшәмибез инде, яшәмиләр. Менә әби бабай шәхси әти әнинең үрнәге кечкенәдән бала туганчы ук башланырга тиеш дип әйтәләр. Мин менә моның белән килешәм. Әхлак тәрбиясе булмаса, ул Гаяз Исхакый юкка әйтмәгән бит инде. Иң беренче әхлак бозыла, дин бетә, аннан соң ул халык үз бөтенләй бетә дигән. Шуннан да монда уйланырлык җирлек бар. Гөлфия ханым, сезгә бик зур рәхмәт бу язмаларыгыз өчен, менә аларны халкыбызга җиткереп торган өчен һәм шушы тапшыруларны оештыруыгызга. Рәхмәт, әле алга таба да Ходай Тәгалә көч биреп, Иншалла. саулык, сәламәтлекне бирсә, әле бу эшләрне дәвам итәргә уйлыйм. Аны гел тыңламый дисәләр дә тыңлаучылар бар, укымый дисәң дә укучылар бар. 100 кешенең онысына керсә дә бик. Мин шулай әйтәм. 10 кешенең берсе тыңлый икән, 10 кешенең берсе укый икән, бу минем өчен барыбер да бер җиңү. Тыңлаучылар барыбер күп. Бик зур рәхмәт сезгә, Гөлфия ханым, уңышлар юлдаш булсын. Рәхмәт сезгә дә шулай. Хөрмәтле тамашачылар, студиябездә кунакта мөгаллимә һәм публицист Гөлфия Мөхәммәтгәрәева булды. Аның белән саубуллашабыз. Тапшыруыбыз тәмам, бергә булыйк, бердәм булыйк.